Xeyirli kun, isәнмесез. Biz инде киләсе дәресне башлап җибәрәбез. Алдагы дәресләрдә без думбра дигән музыка уен коралын өйрәнсәк, кыллы музыка уен коралын. Бүгенге дәрестә исә башка кыллы музыка уен коралын өйрәнербез. Ул да булса саз. Бәлки күпләрегез ишетеп беләдер. Әлбәттә, безнең хәзер шундый теге капма-каршылык булырга мөмкин. Сезнең фикер белән, минем фикер белән сез әйтерсез, думбра очраганда инде ул думбраны казак уен коралы дип әйткән булсагыз, мин сезгә аны киресенчә аңлатып бердем. Саз очрагында инде аны күпчелегез беләдер. Аны безнең төрек тугандашларыбыз, аларның мәдәниятендә ул киң урын алган, зур урын алган уен коралларының берсе. Мин сезгә менә хәзер тагын искәртеп үтәсем килә. Саздагын думбрасыман бөтен төрки халыкларда диярлек булган музыка уен кораллары рәтендә санала. Әмма дә ләкин шул теге исеме белән генә һәм башка нәрсәсе белән генә, материалы белән, формасы белән әз генә үзгә аерылган булырга мөмкин. Саз нәрсәсе ул? Сез саз дигәнне күпчелегез беләдер, кыллы музыка дип уен коралы дип күз алдына китерсә, икенче чакта сез сазны, ягъни теге балчык саз мәгънәсендә күз алдына китерергә мөмкин. Икенче мәгънәдә без аны кулландык, аңа багышланган хәтта музыка уен коралына аерым дәрестә яздырдык. Сезнең белән аерым дәресендә үттек. Саз өрмәле музыка уен коралы булса, саздан ясалган, глиняный свисток дип әйттек без аны, саз сыбызгы. Ул чакта ул әлбәттә материалны исәптә алган, исемдә дип әйтәсем килә, саз мәгънәсендә. Икенче чакта инде безнең саз ул кыллы ширтмә музыка уен коралларының берсе. Шулар кыллы музыка уен кораллары рәтенә керә торган әсбап. Мәсәлән, саз безнең кайчан, нинди дәврдә, нинди гасырларда кулланышта булган дигән сорау туырга мөмкин. Ул әлбәттә безнең урта гасыр мәдәнияте, шәрык фарсы мәдәниятенә якын. Шушы чорда киң кулланышта булган музыка уен коралларының берсе. Сазның иң төп аермасы нәрсәдә соң? Мәсәлән, шул думбра белән чагыштырганда, думбраны без әйтеп үттек, латлар инде безнең латлар, ягъни лат ул кылны кыскарта бару өчен кирәк. Шул кыскара бару нәтиҗәсендә безнең яңгыраш югарырак менә. Анда безнең музыка яктан караганда 0,5 тон, ягъни ярты тон белән менеп барса, саз очрагында инде ул үзгә. Без саз очрагында инде без шын менә шәрык мәдәниятенә хас латлар, ягъни музыка нотларының билгеле бер рәте, шираты дип әйтәсез килә инде. Мәкам дип тә генә әйтәләр. Мәкамны аңлыйсыз нәрсә икән? Безнең ислам динендә ул көйләп уку. Шушы көйләп уку латлары да нык үзгә, нык аермачылык бар, думбра белән чагыштырганда. Нәрсәдә сизелә аерма? Анда инде без кеше тавышын сүрәтләү дигән нәрсә бар. Мәсәлән, сазда уйнаганда күп очракта ул кеше тавышын сүрәтләү. Нинди кеше тавышын? Сез күз алдына китерәсездер, мәсәлән, гарәп, фарсы җирләрендә йөргәндә, ислам дине, ислам диненә караган җирлектә йөргәндә, анда шул ук намазга чакырганда, ягъни азан әйткәндә кеше мәкам белән укый, һәм ул мәкамдә кешенең тавышының никадәр сыгылмалы һәм никадәр моңлы яңгырашка ия икәнен сез күпләрегез беләдер, ишетеп үткәндер. Мәсәлән, шул сазда даган шул ук мәдәниятка, шул ук җирлеккә бәйле яңгыраш. Чөнки сазда гомумән уйнау ул кеше тавышын, шул мәкамны, ягъни азан әйткәндә кулланылган билгеле бер көйне, көйләү дип әйтелә инде, куллану һәм шуны бирү нәтиҗәсендә шушындый үзгә яңгырашка ия. Иң төп аермасы музыка ягыннан әйткәндә, ул безнең ширек, мәсәлән, безнең бер нота белән икенче нота аралыгы ярты тон белән генә бүленсә, гади уен коралларында, гади музыка уен коралларында, академик музыка уен коралларында саз очрагында ул ширеккә бүленә. Менә бу даган ширеккә бүленү безгә бик күп вариантлар барлыкка китерә, ягъни лат вариантлары. Лат инде ул әйткәнебезчә ноталарның бер артлы килүе. Латлар бүленә. Мәсәлән, бер нота белән бер нота бер артлы килергә мөмкин, икенче чакта инде башкачарак килә, һәм шуның нәтиҗәсендә безнең латлар үзгә барлыкка килә. Борынгы чыганакларга ышансак, сазда кемнәр уйнаган, ни өчен уйнаган һәм нинди шартларда уйнаган. Сүрәтләргә ышансак, мәсәлән, безнең 17нче гасырда уен коралларына бәйле шушындый сүрәтләү барлыкка килгән, описание дип әйтәсем килә. Кемнәр уйнаган?
нинди составта уйнаганнар, нинди уен кораллары бергә уйнаган. Саз очрагында инде ул саз һәм бәрмә уен кораллары, ягъни дәф, русча әйткәндә инде бубны, барабан бергә уйнаган булса, һәм инде цимбалы, чангах, рибабах дигән уен кораллары белән бергә кулланышта булган. Күз алдына китерә алмыйсыздыр хәзергә, мин сезгә хәзер аңлатам, ничегрәк күз алдына. Канун дигән музыка уен коралы бар. Без ятаган дигән уен коралын үттек. Канун да шуңа бәйле, ягъни коробка, агач коробка, коробка өстенә, өслегенә кыллар сузылган һәм аны аяк өслегенә куеп уйныйлар. Үч уен коралы бергә уйнаган очракта ул да булса була, мәсәлән, шул канун, безнең очракта ятаган дип әйтәбез инде. Икенчесе безнең бәрмә, бәреп уйный торган дәф дип алыйк. Өченчесе инде саз булган. Һәм өрмәле музыка уен кораллары. Өрмәле музыка уен коралы безнең даирәдә курай булса, ул җирләрдә инде ней, най дигән бамбуктан ясалган шундый өрмәле музыка уен кораллары кулланылган. Һәм күз алдына китерегез, бер җирлектә шушындай музыка уен кораллары уйнаган булса, сазда уйнаучы үзе дәген әйтсә, үзе дә җырласа, шушы билгеле бер моментта башка җирлектә инде капма-каршы җирлектә кешеләр биегән. Хәзер инде без тугандаш төрек мәдәниятенә буйсынсак, карасак, әйләнә биегәндә әйләнә торган хәрәкәтләр бар. Саны күз алдына китергәнсездер. Ир-атлар аеруча инде бу чакта хатын-кызлар биеми. Озын күлмәкләрдә бер кул өскә караган, бер кул аска караган. Башта шундый озынча баш киеме һәм менә анда дагы саз кулланылышта булган. Әгәр дә сез бәлки фильмнарда, бәлки үзегез шушы даирәдә булганыгыз бардыр, саз мөһим рольләрнең берсен уйнаган музыка уен коралы. Бәрмә линияны алып барса дәф, саз инде мелодик линияны алып барса һәм башка уен кораллары өстәлеп, безнең шушындай бию стиле, бию жанры барлыкка килгән. Кемнәр биегән дисәгез, ул да булса дәрвишләр дип әйтәләр, дәрвишләр. Шушының нәтиҗәсендә бу инде безнең ислам мәдәниятенә бәйле. Шушының нәтиҗәсендә алар Аллаһка якынаю һәм шушы Аллаһ белән илемтә, Аллаһ Тәгалә белән илемтә булдыруны күз алдылар. Хәзерге дәврдә дәген әлеге сәнгать, әлеге жанр киң кулланышта бар. Анда хәзердә ул җирлектәрдә, Төркия җирлегендә
Хаманда бийлер, кулланалар. Безнең җирлектә килгәндә исә ул безнең урта гасырларда барлыкка килгән. Һәм инде бу саз дигән музыка уен коралы гомумән алганда күчмә тормышка бәйле дип әйтмим. Бу инде безнең билгеле бер җирлеккә береккәч, билгеле бер җирлектә яши башлагач, сарай мәдәниятенә, хан сарай мәдәниятенә бәйле кулланылган музыка уен коралларының берсе. Иң төп айырмасын әйтеп киттем, ул да булса латлар, ягъни ноталар аралыгы. Һәм инде икенче иң төп айырмасы кылларның металлдан ясалуы, металл диски, металл җеп дип әйтәбез, тимер җеп тән булуы. Бу әлбәттә бик нык үзгә айырма, думбра белән чагыштырган, яңгырашта бик нык айырма. Һәм кыллар бер нотаны, ягъни удвоенный струн дип атала инде безнең думбра чагында 2 генә кыл торса күз алдына китерегез, бер аста кыл, 2 кыл, хамалар икесе 2 нота, 2 нотада яңгырый, 2 айрым яңгырашка ия. Саз очрагында безнең 3 иң төп кыл дип алабыз инде. 3 иң төп кыл, хамаларның һәрберсе 2 кыл белән тартырыла. Ягъни бер стройга, бер нотага 2 кыллы, 2 металл кыл сузылган була. Шуның очрагында без санап китәбез. Бер нотага безнең көйләнелә 2 кыл, монсына 2 кыл, монсына 2 кыл. Шуларны күз алдына китергәндә инде без аңлыйбыз, әйме, безнең саз өстлегенә 6 кыл сузылган була. Думбра чагында 2 генә кыл булса, саз чагында 6 кыл 3 нотага көйләнелгән була. Бу инде хәзер мәсәлән безнең шулык сазның 2гә бүленеше барлыкка килә. Шушы мәдәниятта инде безнең әйтеп үткәнчә кыллы музыка кораллары рәтенә керә саз, һәм менә шушында безнең формалар буенча һәм размер буенча 2гә бүленеш китә. Мәсәлән, 6 кыл булырга мөмкин дип әйттем. 3 нотага көйләнгән 6 кыл, һәм инде 7 кыл булырга мөмкин. Шулай 3 нотага көйләнгән. Шуны күз алдына китерегез. Берсендә 2, берсендә 2, өченчесендә инде 3 кыл сузылган була бер нотага көйләнеп. Бу нәрсә өчен кулланыла, һәм нинди сазлар булган. Сазлар гомумән алганда 2 группага бүленә. Дөресрәк әйтсәк, инде размеры буенча берсе зуррак, аның инде мөмкинлекләре да зуррак, икенчесе әзгенә кыскарак. Берсе аның баглама дип аталса, ягъни шул зурысы баглама дип аталса, кичкенәсе безнең жора дип атала. Кичкенә саз дип атала инде ул. Кичкенә саз очрагында безнең 6 кыл сузылган булса 3 нотага, баглама очрагында, ягъни зур саз очрагында безнең инде 7 кыл сузыла 3 нотага. Бу нәрсәгә кирәк? Менә бу яңадан безнең ислам мәдәнияте, шул гарәп фарсы мәдәнияте, көнчыгыш шәрык мәдәнияте дип әйтәм инде. Нәдәген бәйле безнең мәкам әйткәндә, кешеләр мәкам белән шул намазга чакырганда, азан әйткәндә, алар безнең күчмә нотларны бик матур иттереп сузалар. Сузугына тур, сузганда ердә алар безнең үскә, югарыга, аска йөриләр. Ягъни нотларны үзгәртәләр. Һәм анда ширик нотлардан ишетелә. Менә бу очракта, саз очрагында безнең 3 нотага көйләнелгән кыллар, мәсәлән, менә бу өстәге югарыдагы кыл, югарыдагы нотага көйләнгән 2 кыл бер-берсе белән әз генә диссонанска килеп көйләнелә, настраивается. Ничек диссонанска килә? Мәсәлән, мисалны музыкаль тел белән әйткәндә герц аерыла. Берсендә безнең 440 герц булса, икенчесендә безнең 430, 432 герц. Ягъни берсе әз генә югары яңгырашка ия. Һәм ул теге аны без академик музыка яктан караганда, европалык музыка ягыннан караганда, ул безнең не строящийся ноты була. Әмма ләкин менә шушы үзенчәлек Европа мәдәниятенә хас булмаган үзенчәлек безнең әлеге уен коралында, әлеге уен коралының көйләнешендә сакланган. Ул инде безгә күбрәк якыны, шулык мәсәлән гарәп мәдәнияте белән алсак дип әйтсәм инде, шәрык мәдәнияте белән алсак, бу гомумән башка үзенчәлекле яңгыраш, аерылып тора торган яңгыраш Европа мәдәниятеннән. Уйлап карасагыз, 2 кыл, бу чакта 2 кыл бер-берсе белән әз генә диссонанска көйләнелә, настраивается, монсы дагы шулай көйләнелә. Монсы 3нче кыл очраганда инде безнең берсе түбән көйләнелсә, шулык ноты мәсәлән до нотасы дип алыйк, до нотасы безнең беренче октава көйләнелсә, икенче 2 кылы икенче октавага көйләнелә. Һәм шуның нәтиҗәсендә безнең регистрлардагы барлыкка килә, ягъни берсе бер югарылыкта яңгырый, икенчесе икенче югарылыкта яңгырый, ул үзенчәлекле яңгыраш барлыкка китерә.
Әлі есепті тұтсақ, теге қалған екі қылын диссонанс, яғни бірсі білән әзгіне көйләнілмей тұрған етіріп көйләсек, яңғырашы көйләнілмей тұрған етіріп, бұл ғұммен біздің шушы шүр мәдениетін нық сүрәтли тұрған мүмкінліктер болдыра. Инди сазлар бұл атаған. Біз әйтіп өттік, размер бойынша енді біздің айрылды бағалама һәм жора. Хәзір инде ise біз аның ясау солы белән күз алдына китерик. Ниндирәк ағачлар кулланылган, ничек ясаганнар. Сез сазны күз алдына китерәсез. Әйме безнең думбра сыман корпусы, ягъни резонатор ящиги дип әйтәбез. Корпусы булган, корпуска сузылган муен өстлегенә тарттырылган кыллар. Корпусны күз алдына китерсәк, думбраның корпусы безнең юка булса, чагыштырмача юка булса, сазның корпусы безнең киң була. Ягъни ул чыгып тора. Бу инде безнең тирән яңгыраш, ягъни инде бер тирән мәгънәгә буйсыну, шушы тирән мәгънәгә буйсынган нотларны чыгару белән бәйле. Тагын безнең округленный дип әйттек, түгәрәкләнгән корпус әйме сазның. Ул безнең бүтән агачтан чыгып ясала ала. Ягъни менә бер бүрәнәк кисәген алып, шуны чыгып ясалырга мөмкин. Инде гомумән безнең бүтәнләй башка яңгырашка яласак, хәзер инде хәзерге стандарт сазларга килгәндә ул безнең агач пластиналар бер-берсенә ябыштырылып, мәсәлән, бу бер пластина, икенче пластина, өченче пластина, дүртенче пластина, түгәрәк, ярым түгәрәк ясаганчы шушы пластиналар бер-берсенә ябыштырылып барыла. Һәм хәзерге уен кораллары, ягъни сазлар шундый рәвеш белән ясала. Күз алдына китерик, әйме? Тимер кыллар сузылган муен инде безнең корпуска бәйләнгән. Лат, без әйтеп үттек, латлар көйләнеше безнең башка уен коралларыннан нык аерыла. Шул сәбәптән академик европалык музыка уен коралларыннан латларның саны күпме булырга мөмкин. Латлар саны хәзерге белән чагыштырганда инде хәзерге уен кораллары 10-нан 14-кә кадәр лат булырга мөмкин, һәм инде күбрәк тә булырга мөмкин. Инде ул теге останың ничек ясауына бәйле әлеге музыка уен коралы. Безнең халкыбыз мәдәниятендә дә саз киң кулланышта булган. Әмма дә ләкин хәзерге чорда инде безнең әлеге уен коралын кире кайтару бара. Шушы мин әйтеп үткән ансамбльләр нигезендә, башка дәресләрдә әйтеп үткән ансамбльләр нигезендә дә сазны киң кулланыла башладылар. Әкрен-әкрен аны инде фундаменталь рәвештә, нигезле рәвештә кире кайтару эшләре алып барыла. Саз дигән музыка уен коралын сез беләсездер, аңа безнең җырдаган бар шушы саз дигән музыка уен коралына бәйле. Шул исәптән язучыларыбыз да ул дәвердә безнең белгәннәр һәм үзләренең иҗатларында кулланганнар. Мәсәлән, шул Габдулла Тукай сазга мөрәҗәгать итә. Илһам ага Шакиров халкыбыз җырын "Син сазыңны уйнадың" дигән җырындагы ул гына да түгел, башка кешеләр дә башкара "Син сазыңны уйнадың" дигән җырдагы бар. Шушы сазга багышланган, ягъни сазда уйнаучы кешене сүрәтләүче җыр дип әйтәсем килә. Инде "Син сазыңны уйнадың" Габдулла Тукай ишрагында Хәфтиләү дип атала. Ул анда безнең сазга мөрәҗәгать итә. "Әй мөхәддәс, моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз. Син сынасың, мин сүнәмен, аерылабыз ахырысы." Ягъни менә шул сазга мөрәҗәгать итә. Шушы моментта инде сез күз алдына китерергә тиеш, безнең халкыбызда да инде шушы берничә гасыр элек Тукай ишрагында инде әзрәк, ягъни 100 ел элек, 100дән артыграк ел элек нинди әһәмияткә ия булган әлеге музыка уен коралы. Безнең алар шушы музыка уен коралы тугандаш халыкларда исеме аталса да, кемдер ул танбур, баглама, саз, дутар һәм башка исемнәре булса да, аларның нигезе бер. Аңлыйсыз инде, әйме? Исем белән генә аерыла, үзгенә формасы белән аерылырга булырга мөмкин. Шушы сазны кемнәр кулланган? Безнең мәдәнияткә килгәндә исә инде сазны сказительләр, ягъни әйтүчеләр сазга кушылып, үзләренең хисләрен, үзләренең моңнарын, әйтәсе сүзләрен җиткергәннәр. Шул дәвердә инде безнең бик әһәмиятле киң кулланышта булган музыка уен коралларының берсе. Хәзер инде сез аны алга таба яңгырашын тыңлап үтерсез дип ышанып калам. Әлеге музыка уен коралының никадәр моңлы яңгырашка икәненә үзегездәген инанып үтегез.
Rahmat.